Казанга бөтен дөньядан татар хатын-кызлары җыелды. Хәзер инде алар съезд делегатлары буларак чакырылды. Моңа кадәр форум иде. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы белән берлектә 2017 елда аның 5-нчесе узды. Съездда Татарстан Республикасы районнарыннан, Россия Федерациясының 67 төбәгеннән, 27 ерак һәм якын чит илләрдән 500 делегат катнаша. Алар белән Лесене Садретдинова очрашып кайтты. Милләттәшләребез иң беренче Казан буйлап сәяхәт кылдылар, аннан соң инде Татарстан Республикасы Фәннәр академиясына юл алдылар. Безнең Казакъстаннан 22 делегат килде шул съездга. Уйларыбыз бер, татар халкы үссен, татар халкы бергә булсын. Шуның өчен нишләргә кирәк? Мәктәпләр булырга тиеш, бала бакчалары булырга тиеш. Хатын-кызларынан күп зависит да һәр шей. Без тырышабыз үз телебезне, беренче телебезне сакларга. Зур шушындай съездга катнашуым белән горурланам. Шәһәргә беренче Казанга беренче генә килдем. Шәһәр бик ошады, экскурсияларга йөрдек. Казанга килеп төшүгә бер 4 еллык кына шигырь күңелегезгә килгәндер. Яшәреп яңарып, һәр көнгә куанып, мин яшим дөньяда, язларны шаулатып, күзләрне балкытып, мин һаман үтәсе юлларда. Бүтән каннарым яна, нинди матур җирләр монда күп. Шуның кадәр халык күп җыелган, бүген шаккаттым. Бик күп шундый милләтпәрвәр хатын-кызлар булганга мин бик шатмын. Мин бик горур бу Казанда, Татарстанда монда җыелганыбызга. Кызлар белән нәрсә белән аерылырга тиеш безнең милләт халкы, татар кызлар? Беренчедән ул милли ризыкларны пешереп, ашап һәм инде милли киемнәрдән киенеп, барлык кешеләргә дә үзебезнең милли җанлы булганыбызны күрсәтергә кирәк. Һәм һәрвакыт татар телендә бөтенебез белән сөйләшергә. Тарихларыбызны онытмаска, бүтән әнибез, әтибез, бабаларыбызны истә калдырырга. Безнең татар кызлары иң матур, иң тәртипле, иң. Нәкъ менә иң җыелды Казанга. Алар барысы да фикер тупларга, үзләренекен җиткерергә әзер. Беренче көнне үк милләттәшләребезгә бай программа тәкъдим ителде. Кыргызстан яшьләрдән кайнар сәлам. Без Казанны бик яратабыз. Мин бик нык шатмын, искиткеч матур шундый Казанга килүем белән, Адыгеяны шушы съездда тәкъдим итүем белән мин нык бәхетлемен. Әмма хатын-кызларга, татар кызларына бик зур сәлам. Диннәрен сакласыннар, телләрен сакласыннар, уланнарын рәтеп торсыннар. Шул хәтле матур кызларны кая күрергә була? Съездда, форумда, Казанда. Шуңа күрә бик шатланабыз. Аралашканыбызга шатланабыз. Бүген икенче бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездында Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының вице-президенты Дания Захидуллина катнашучыларга татар халкының үсеш стратегиясы эскизын тәкъдим итте. Аңынчы съезд делегатларын бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Даниш Шакиров һәм татар хатын-кызларының Ак калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова сәламләделәр. Чынлап та бу бик зур вакыйга, бик зур дәрәҗәле вакыйга. Безнең өчен, без Мәскәүләр өчен бигрәк кадерле нәрсә бу. Чөнки беренче съезд Мәскәүдә, Асадулла йортында узган бит, хатын-кызларның беренче съезды. Менә хәзер бу икенче съездда катнашу безнең өчен дә зур дәрәҗә, чакырулар өчен дә бик зур рәхмәт. Монда катнашмыйча булдыра алмас идек. Чынлап та менә безнең хәзер халкыбызның алдында бик зур стратегия процессында без, әйме. Билгеле, бу эштә бик зур ярдәмче булырга тиеш хатын-кызлар, аналар. Алар иң беренче телне тәрбияләргә тиеш, алар иң беренче телне сакларга тиеш. Әни кешедән тора күп нәрсә. Хатын-кызларның зур даирәләргә мөрәҗәгать итәргә мөмкинлекләре бар бүген. Шулай бит. Шул ук вакытта мин җирле төбәкләрдә яшәгән милләттәшләремә зур бер киңәш бирер идем. Җирле хакимият белән мөнәсәбәтләрне җайлаштырырга. Бүгенге көндә татар хатын-кызлары тотып эшли торган, фикер чыгара торган мәсьәләләр, проблемалар милләттә бар. Шуның өчен әгәр дә бу эшкә хатын-кызы алына икән,
ул гаилә учагын тергезүче дә, ул балалар тәрбиясендә торучы да, ул милләт сагында торучы да шәхес хатын-кыз. Шуның өчен бәлки бу съезд безнең милләтебезнең эшчәнлеген күтәрергә, милләтебезне саклауда, телебезне инде тотрыклы итеп кенә түгел, алга таба үстерүдә бәлки үз сүзен әйтер дигән өмет белән килдем. Хатын кыз гына акыл белән, зиһен белән, күңелнең сизгерлеге белән милләтне саклап кала ала торган гына зат. Шуңа күрә мин бүгенге съездга, бүгенге җыелышка бик күп өметләр баглыйм. Безнең сөйләшер сүзләребез күп. Шулай ук бөтен дөньядан җыелган хатын-кызлар алдында танылган язучы һәм җәмәгать эшлеклесе Фәүзия Бәйрәмова да чыгыш ясады. 100 елга бик була торган тарихи чара бөтен дөнья татар хатын-кызларының курултаенда һәм стратегиядә 100 елга бер кабул ителә торган әйбер. Һәм мондый стратегиялар, мондый документлар гадәттә бик иске борылыш чорларында кабул ителә. Әйтик, 100 ел элек хатын-кызлар җыелып, ирләр җыелып, милли мәҗлесләр җыелып, Гаяз Исхакыйлар, Сабир Максудилар шушы документ кабул иткәндә, без балаларны, онукларны тәрбияләмибез. Biz millet terbiyelimizi cenabetler. Сивелгән без таралганбыз күпме халык, табышканга бәхет тыеп без куандык. Йөрсәк тә без татар диеп уттай янып, без үлмәдек, без уйландык. Без уяндык. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Без уйландык. Без уяндык.